Кунакларны зурлап бауырсак белән каршылау ул борынгы ата-бабалардан килгән гадәтләрнең берсе. Бүген без әлеге татлы ризыкны авыз итеп кенә калмыйча, аны бергәләп пешереп тә карарга батырчылык иттек. Бу максаттан Чирмешән районының Лашман авылына Галимовлар гаиләсенә килдек. Менә Флора ханым инде барысына да әзер. Әйтеп китсәгез иде, менә шы татлы ризыкны пешерү өчен күп вакыт һәм нәрсәләр кирәк? Бауырсакны пешереп, подноска иер өчен миңа зур подноска 1 сәгать вакыт кирәк. Бауырсакны пешерү өчен алабыз туң йомырка, эрткән йомырка, май, он, шикәр һәм чәй суысы. Йомырка обязательно туңган булырга кирәк. Ни өчен? Туң йомырка белән бауырсак күпереп, кипшәк булып пешә, бик тәмле була. Сире шунда. Сире шунда. Татлы ризыклар әзерләүче Флора ханымның Лашман авылында гына түгел, районда да белмәгән кеше юк. Күз ачып йомганчы телне тардай бауырсакны әзерләп тә куйды. Бәйрәмгә балалар, оныклар кайткан җиргә табын әзер. Чирмешәндә кунакларны җыр белән дә каршылаулар. Менә Яңа Әлмәле авылындагы Пилеш, ягъни татарча Миләш дип аталучы фольклор ансамбле. Башка милләтләр белән тыгыз элемтәдә, алар һәр бәйрәмнең күрке. У нас много друзей. Татарларга, русларга кунакка йөрибез, аралашабыз, җыр биюгә кызыксыну булса, яшәү күңелле бит, гореф-гадәтләрдә саклана. Без менә бу бүлмәдә төп Чирмешәндә яшәүче төп 4 милләт почмагы булдырдык. Чирмешәндә күптән түгел Татарстан халыклары ассамблеясының район бүлеге ачылган. Бөтен милләт вәкиле монда җыелып аралаша, фикер алыша, бердәмлек шулай ныгый. Татарлар, чуашлар, мордва, урыс, әрмән, Азербайҗан, казаклар да бар даже. Ялгызларны гаиләле итү, кавыштыру эшенә дә бергәләп алынган. Кайбер кеше менә гаилә корырга тели, но уяла. Балалар бит инде хәзер районнарда әз табыла. Бөтен кеше шәһәргә китә. Безнең максат кешеләрне үз районыбызда калдырырга. Әлфия ханым Дәүләтшина гаилә кыйммәтләренең асылын яхшы белә, ире белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Хәзер оныкларын сөя. Буш вакытта дуслары белән җыелып чигү-чигәләр, бихисап картиналар иҗат иткән. Өйләре затлы күргәзмә сыман, матурлыкны күрә белү бәхет ул ди. Җыелабыз, карыйбыз, кемнәр белән эшләп бетергәчтән уже чакырабыз, кунакка барабыз, бер-беребезгә карарга. Шул хәтле кызык йөрибез. Шул хәтле рәхәтләнеп, менә җал итәбез пенсиядә. Людмила Кузина тегү-чигү өчен дәвага тиңли. Һәрбер сурәт ул күңел халәте. Рисовать уже по Кайчакта бик күңел биреп эшләгәндә үзем иҗат иткән рәсемнәргә карап шигырь дә язам. Үзеннән үзе матур фикерләр килә. Өч гасырга якын тарихы булган Чирмешән элек-электән күп милләтле район булып санала. Рус, татар, чуаш һәм башка милләт вәкиле булуга карамастан, алар үзләренең борынгыдан килгән гореф-гадәтләрен саклап, бүгенге көндә бер-берсенә ярдәм итеп, тату булып яшиләр. Шуңа күрә тормышлары да гөрләп бара. Чирмешән районыннан Илдар Сафиуллин, Алик Мыльников, Яңа Гасыр каналы.